шулай батыр булсын. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Дәвам итеп сүзне Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты кураторыбыз Нугаев Камил Әсгать улына бирәсебез килә. Хәерле көн, хөрмәтле башлар, хөрмәтле балтачлар, кунаклар, Ишасаевич, Рамилашитович, дуслар, чыннан да менә Ишасаевич әйткәнде, без бу авылга, вообще бу Шушы районга күп районнар җыри. Балтач гөрләп үсеп бара җылда. Ул әйтмим инде авыл хуҗалыгымы, терлекчелекме, игенчелекме, төзелешме, аның буенча алдайын, аның буенча аны түгел әле, менә мәдәнияты, мәгърифәте һәм беләсезме, безнең халыкны менә саклап калуда менә бер баш халкының Җәлил хәзрәтнең һәм Балтач районы халкының роле бик зур, чыннан әйтәм, менә бик зур. Менә әле бу көннәрдә генә Марат Гутов улы белән нидә булдык? Чувашиядә, Тукай белән Урмай авылында. Инде Марат Гутов менә бездә дә бер баш авылы бар, Җәлил хәзрәт бар, анда шундый